Hayırlı saatte millettəşlər. Efirde Başkurtlar. Bugün de biz türlü tübeklarda yaşayan millettəşlərimizi toplap, Başkurt dünyasının yanılıkların barlarız. Hürmet heyhen hizmet heytidir. Ustırışlıklarından dan yavlagan zamandaşlarımız menen ısraşırız. Hayırlı saatte millettəşlər. Böte Dünya Folkloriadasında үзенчәлекле milli биләүс яһалды. Халыкара фестивальдә катнашкан 37 ил делегацияһы үз илләренең тәңкәләрен алып килгән иде. Башкортстан осталары улардан башкорт хатын-кыз биләүсе, түшелдерек, хаккал әзерләнә. Соңгы тәңкә сәхнәдә тегелеп бетелде. Биләүс Башкортстан милли музеена тапшырылды. Бүләккә безнең ил йырын калдырдылар. Башкортстан башлыгы Ради Хабиров бәйләнештәге сәхифәһендә күңелле видео менән бүлеште. Унда фольклориадага катнашучылар безнең ил йырын башкара. Хәзер планетабызның күп илендә башкортса 1-2 һүз булһа да белгән кешеләр бар. Өфө дигән кыска һүз фольклориадага катнашучылар өчен дуслык һәм үзара аңлашуды белдерә дигән һүзләр менән республика башлыгы видео язманы социаль селтәрдә урынлаштырды. Өфө спортчысы Иван Тихонов 15-16 яшьлектәр арасында бокс буенча Европа беренчелегендә алтын медаль яулады. Dostlar, bizim флешмобта әүземрәк катнашыгыз, видеоларыгызды социаль селтәргә Башкир лайв, Башкирым быть модно, тамырын кайда дигән хэштегтар менән халыгыз. Сәлам достар, минең исемем Юлай Гасимов, мин Курайсы, әлеге мәлдә Мират һәм бөек фольклор ансамбле солисты һәм Курайды үстерү һәм пропагандалау буенча берничә проект авторы. Әйткем килә, мин горурланам үземдән. Башкорт булуыма, мин горурланам, мин бөек Туңгаур вәкиле булуыма. Мин горурланам Курайда уйнаганыма һәм бөтәгезне дә Курайда уйнарга сакырам. Үзебезнең телебезне, үзебезнең көйләребезне, йырларыбызны тыңларга сакырам һәм башкорт булып калайык, телебезне онытмайык. Тағы телефонға текелгән. Неме таптың онда? Берәй яхшы гына кинога барырга ине, афишлар карап торам, берәй шәп кенә блокбастер карарга ине. Моны неме була тағы? Масштаблы фильм, гадәттә ондай фильмдар тарихи драма, я фантастика. Мин олай дип Америка фильмдарына исен китеп карап утырмаган. Оларның нигезендә тарих юк. Тарих безнең үзебезнең ердә ята. Менә безнең эрудардың тормышына караган берәй сюжетты кара, ул 100 тапкыр артыграк булыр. Каршындар борынгы башкорт кабилеләренең бере. Этнограф Раил Күзеев фикеренчә, ире атамаһының этнонимы уйгыр телендә калга, ныгытмалы кала мәгънәһендә бирелә. Ягъни каршын һүзе ныгытмаларны хаклаусылар дигәндә аңлата. Каршындар бай тарихлы бәләкәй генә ыру. Тамырдары буаттар төпкеленә барып тоташа. Тарихсы Рим Янгужин билдәләвенчә, каршындар сыгышы менән Алтай һәм Үҙәк Азия төрки кабиләләренә карай. Урта буаттар адагына улар хәрби ыру буларак билдәлелек яулай. Каршындардың килеп сыгышы атамалары әле булһа тарихчылар арасында бәхәсләр тудыра. Бәгъзеләр шул исәптән билдәле этнограф Раил Күзеев тә каршындарды кыпсактарга якын тиһә, икенчеләр табындарга тартым дип исбатлай. Мин каршын ырыгына карыйм, юлыш авылында әтимнәр үсеп, без туганбыз инде, булай гына әйткәндә, барсында баштыгын белеп бетәлмим. Алар әз генә сөйлиләр, ничек юлыш авылы килеп чыккан, үзебез настоящий. Һәр вакытта үзебез башкорт. Башкорт, башкорт сөйләмәгәнгә оттырамагыз инде. Шулай безне укыттылар татар телендә. Менем корт атайлар, корт атайлар да мәмәк авылы кешеләре. Нәне башкорт булган тәңкәләр, ике ягына тәңкәләр асып йөрүләре, шушы аның башкорт булуын кул эшләре, мин кул эшләрен дә бәхетләмәгә алып барган идем, бик күп кул эшләре. Аларны менә теге тәрзә сөртергә, шүпрәкләргә ташлаган вакытта мин аны әкрен генә алып куя торгандым. Нәнәнең күз нурлары тамган. Каршын ыру варислары бүген Кушнаренко, Өфе, Благовар, Благовещен, Мишкә, Шишмә һәм Бүздәк районнарында яшәй. Шулай да каршындардың төп ердәре тип Кушнаренко районы исәпләнә. Уларды берләштерүче төп төяк Шәрип авылы. Ул билдәле башкорт старшинаһы, киң карашлы зыялы Шәрип Мәрәкев исемен йөрөтә. Шәрип авылы бу снапта
Бұлардың не инде иң төп авыллары, недер Қаршындардың. Ол элек бик зур авыл булган. Ошонда инде неге бахыттарга, недерге китерге буга, шу Шәрипкә тукталгандар. Менә бүгенге сыгыштарда әйтелде инде 7 ел кугышка ошоннан китәләр. Наполеон угышнала шавылдан китәләр елы инде. Шәрип Мираковтар инде Рәсәйдә бик билгеле кешеләр булган. Алар инде не дигәнә түгел, походный старшина гына түгел, әмма ләкин менә ошо башкортлар арасында сәүдәгәрләр. Башкорт ихтилалдарына каршы сыккан старшиналар исемлегенә индерелгән Шәриф Мәрәков башка тогры старшиналар менән асабалык хокугын калдыру өчен батшаның үзенә үтенеч менән бара һәм ризалык алуга өлгәшә. Данлы шәхестең варихтары истәлек шәҗәрәләрен олы хөрмәт һәм ихтирам менән һаклай. Уларның нәселдәре бүген күп тармаклы. Улар арасында дөнья кимәлендә танылу тапкан биюсе Рудольф Нуриев та бар. Әлбәттә, уның шәҗәрәсен өйрәнгәндә, уның тамырлары асаба башкортлары Куншаренко районы Шәрип, уның халык телендә тарихи исем Каршын. Ул Каршын районының төп авылы. Тоташа, мына 1912 елга уның картатаһы, атаһының атаһы Фазыл Ахмет Нурахметов дигән. Мына шул Нуриев фамилия Нурахмет дигән исеменнән киткән. Фазыл Ахмет Нурахметов 39 яшьлек йорт хуҗаһы, бик бай гына, хәлле генә кеше, 4 аты булган, 11 харыгы һәм бөтен ер үзенеке. Ул да 39 яшьтә булган, 1978 елгы димәк. Картаһы булган, атаһы Хамид Фазлович. Шул һәм менә шул табылдыла, мин уйлыйм, урын бар тагыла, дәрәнрәк эзләргә. Фаразым буенча, ул менә Шәрип Мәрәковтың нәселеннән булуы ихтимал. Рудольф Нуриевтың үзенчәлекле бәюендә башкорт халкына хас милли характер, темперамент сагыла. Данлыклы бәюсе Хашим Мустаев та Каршын ырыуынан. Гомумән, ханы, биләгән ерләре буенча бәләкәй ырыудан исәпләнгән Каршындар данлы тарихи, олы шәхестәре менән хокландырып яшәвен, нәсел нәсәбен тәрбияләвен дәвам итә. Вәкилә агай, карагыз әле, Өфөнең спутниктан төшелгән картаһында эскерттәге инәне лә табырга мөмкин. Шунан күренәме һуң? Инәһе булмаһа, һис югында эскерте. Күренә лә, ул Салават Юлаев һәйкәле янында куактары ла хатта күренә. Шулай замана технологиялары ярдәмендә Өфөнең тәүге урнашкан yerендә табырга була. Ул кайда булган инде? Әлеге дуслык монументы тирәһендәге ердәр тәүге кала калга урыны дип ханала. Һәм ул бунан 450 ел элек төзелгән дигән фикер яшәй. Икенчеләр иһә борынгырак усырга бәйләй. Ә бына студияга киләсәк кунагыбыз барыһын да тәфсирләп һөйләр. Айбулат Вәли улы Псянчин, Рәсәй Фәннәр академияһы Өфө федераль тикшеренүләр үзәгенең Тарих, тел һәм әдәбият институты директоры, география фәннәре докторы, профессор, Башкортстан Республикаһының атказанган фән эшмәкәре. Башкортларның этник географияһы, этнография тарихы, этник картография тарихы өлкәләрендә белгез. Рус география җәмгыятенең этнография комиссияһы, Рәсәй Фәннәр академияһының шәрқият проблемалары буенча фәнни советы, Рәсәй Фәннәр академияһының этник проблемалар һәм милләтара мөнәсәбәтләр буенча фәнни совет агзаһы, Рәсәй Фәннәр академияһы эксперты. Айвала туган, Өфө каласының 450 еллык юбилейына әзерлек секторында һеҙҙең институт ғалимдары тарафынан ниндәйерәк эштәр атҡарыла? Беҙ бөгөн институт исеменән беҙҙең башҡалабыҙҙың 450 йыллығына ҙур проект әҙерләнек. Ул Өфө тарихы 3 томда. Ул инде археологик замандан хәҙерге көнгә тиклем Өфөнөң тарихын һүрәтләргә ниәт бар. Өфө тарихы буйынса яңы сығанақтар килеп сығып тора тиһегеҙ. Шулай да әле ниндәйерәк яңы сығанақтарҙың дағы булыуы мөмкин? Мин әйтер инем, бөгөнгө көнгә беҙҙең Өфө ҡалаһының археологик картаһы кәрәк. Ни өсөн тигәндә, был карта беҙгә килгән туристарға, Өфөләргә, Башҡортостанда ҡулында булһа, ул күрә ала, ҡайҙа ниндәй памятник дип әйтәбеҙ инде. Икенсенән инде Өфө тарихы буйынса яңы сығанаҡтар эҙләү күҙ алдына тора.
Рәсәй архивтарында, Мәскәү, Санкт-Петербург архивында һәм төбәк архивтарда ла күп кенә материал сагалган. Менә Тобольскида булырга тиеш күп кызыклы материал. Ни өчен дигәндә, безнең Урал ягы башкортлары монда бит ясак кертергәннәр. Шуннан инде менә якын тирәләге Шадринскта архив бар. Без кул барып китмәгән дип әйтәбез инде. Оренбур архивы, Екатеринбург, менә үдәк архивтары инде. Сит илләрдә булуы мөмкинме? Сит илләрдә булуы мөмкин. Ни өчен дигәндә, чит илләрдә эшләргә кирәк, оның өчен телдәрне белергә кирәк, латин телен белергә кирәк. Менә мин үзе яктан тарихи география, тарихи картография шөгыльләнгән галим буларак шуны әйтеп китерим. Мәсәлән, Париждың Милли библиотека, Национальный библиотека Париж дип әйтә, монда бик зур картографик фонд. Рәсәй, рус карталары, голландча, француздар килә, шул иттән Дилил килә, ул фәннәр география департаменты җитәкчесе була. Карталар эшләнә һәм үзе кайтканда күп итеп безнең карталарны алып сыгып китә. Бүгенге көндә менә Парижда күп карталар һәм унда инде Башкортстан ере, Өфе калаһы күрәтләнгән карталар бик хисап. Менә Өфе каласының 450 еллыгы ул официаль расланган, рәсми расланган дата. Шуга тиклем был Өфе каласы торган урында бер нәмә лә булмаган микән? Ул яңа каламы, калачакмы ялан да төзелмәй. Монда без сыгынактардан беләбез. Имән кала булган, башкортлар төзегән. Ул Нугай вакытында, ханыслыгы вакытында, унан да иртәрәк, Сыңгыр хан заманында ла 1574 елда ашы крепость каласак төзе башлангас. Нугай кенәзе, урус, ул теге Рәсәй баршаһына хаттада нишә безнең җирдә ала төзе һәгәт. Айгыла туган, менә яңарак кына Өфелә үткән галимнәрнең форумында Мәскәүдән килгән археолог Кызласов Өфене бүтән казып йөрмәгә дип дигән фикер әйткән. Һез шуга ничек карайсыз? Ул менә Городище Уфа-2 дип инде Өфе археологик кымартка памятник. Был бер яктан дөрес, ни өчен дигәндә, һәр археолог кадыны, рус әйткәндә археологик раскопки, ул теге памятникта юк ителгә килә. Чөнки кадыла, кайһы предметтары табаһың, музейга, һәм инде памятник үзе юкка килә. Был исәптән менә бында инде ул музей буларак дөрес әйтә, ни өчен дигәндә, музейфикация кирәк. Икенче яктан ул бит инде зуррак булган, менә йорттар төзелә, онда башка биналар төзелә, барыбер закон буенча, федераль закон, археолог кадындар булырга тиеш. Шул вакытта кадырга кирәк инде, менә якын тирә точечный дип әйтәйек инде. Мондый кадылар үткәрә кирәктер дип уйлыйм. Айбулат ага, һез әлеге вакытта үзегез шәхсән нинди тема өстендә эшләйһегез? Мин Өфе калаһына кайтып калганда, шәхсән яңа картографик материалдар табарга тырышабыз инде. Һәм шуга мин ошо батлап берничә картаны безнең тамашачыларга күрсәтеп китердем. Урта Буат карталарында Башкорт калаһы, Пачкерти, Паскерти формаһында сагалганын без беләбез. Менә мәсәлән, бу 1367 елы карта Пицегани агалы Кустылы, братьев Пицегани тибез инде. Монда Волга, Кама, Идел күрсәтелгән. Онда 40-тан ашу Алтын Урданың калалары күрсәтелгән. Һәм инде монда менә Башкорт калаһы, Пачкерти, һәм тагыла Башкорт язмаһы бар. Бу инде Өфе калаһын күрсәтелә. Кайсы бер коллегалар безнең әйтәләр, бу Башкорт халкы менән бәйләнмәгән, Башкорт этномониясы менән бәйләнмәгән диләр. Шуга инде менә һоңгы вакытта бер бәләкәй генә асыш дип әйтер идем. Ни өчен дигәндә, менә Рәсәй фәннәре 1724 елда барлыкка килә. 1737 елда ошонда атлас сыгара, 22 картадан тора 3 картаһында Өфе калаһы сагалган. Беренчеһе Европа картаһы. Монда менә Уфа дип язылган. Шуннан инде Азия картаһы бар. Монда Өфе калаһы Баскир дип язгандар, ягъни Башкорт дип язгандар. Әйтергә кирәк, бу атласта француз картографтары төзегән. Шуга инде менә бу 12-нче буат башында гына түгел әле. 1737 елда Рәсәй империясы фәннәр академия бар. Монда ошо Өфе калаһын Башкорт формаһында бирү, ул инде менә ошо Урта Буат традициясын дөрестлеген исбатлай, һәм ул традиция хакланганын исбатлай. Шуга без әйтә алабыз, Урта Буат бигрәк тә Европа карталарында Башкорт төрле формала латин телендә бирелгән икән. Бу Өфе калаһын исбатлай, күрһәтә, хүрәтләй дип әйтәләр.
Кызыклы әңгәмәгез өчен, сакыруда кабул итеп килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Эшегездә уңышлар, һаулык теләйбез. Рәхмәт. Айбулат ағай, әйдәгез флешмоб төшерәйек. Мин Псәншин Айбулат Вәли улы булам. Минең ырыуым Кара Кыпсак, Сыгашын Байса Күгәрсен районынан, икенче Дәүләт Кол авылы. Безнең авылдар барлыкка килгән 12-19 буат, 12 буаттан арагында 19 буат башына Дәүләт Кол исемле, әмма ләкин безнең фамилия Псәншин булып китте. Буга тиктем Бесәнсе дип әйтәк дәрес булар инде. Безнең ырыудан кошы Бөркөт, ораны Туксыба, агасы Карама. Зур рәхмәт. Хәзер селфи. Хәзер селфи. Карагыз әле Вәкил агай. Иптәшләрем арасында бик күптәре үзләрен космополит дип атайлар. Ягъни бер милләтнең вәкиле түгел, тотыш дөнья вәкиле. Космополит булуларга нинди өстенлек бирә инде? Иркен, иркенлек, рухтары азат уларның. Рух, туган yer, милләт, ул бер үк нәмә түгелмени? Минең аңлавымса, рух кешенең эске дөньяһы, акылы, белеме. Рух инеше туган җирдә. Теләйһеңме, теләмәйһеңме, һинең характерың, дөньяга карашың туган җирдә гаиләлә тәрбияләнә. Һин улардан баш тартып, тулы канлы шәхес була алмайһың. Күп күргәнем булды. Ирекле космополит картайгас туган тупһагына кайтып авын, я булмаһа авылына ирләнергә теләвен әллә ничә тапкыр күрдем. Азат Ярмуллин да һәр сюжетында тап ошо хакта искәртә килә. Рәхмәт студия, һаумыгыз мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт авылдары тарихы һәммән сыккан арлаклы шәхестәр турында һөйләшүне дәвам итәбез. Бүген без Борай районы Иске Таҙлар авылы тарихына тукталып китмәксебез. Авылдың исеме Таҙлар исемле башкорт ырыуы менән туранан-тура бәйле. Авылга Таҙлар башкорттары үҙләренең асаба ерҙәрендә нигеҙ һала. Яңы Таҙлар авылы барлыкка килгәс, авыл Иске Таҙлар дип атап йөрөтелә башлай. 18-нче ват адагында 30 йортта 174 кеше яшәгән булһа, 1865 елга халык ханы 582 кешегә җитә. 20-нче ват башында Иске Таҙларда 2 мәсет, училище, бакалия кибеттәре теркәлгән. Әйткәндәй, бүгенге көндә Таҙлар башкорттары Борай районының Иске һәм Яңы Таҙлар, Йомакай, Яңы Каргалы авылдарында ла яшәй. Иске Таҙлар авылы башкорттары 1812 елгы Ватан һугышында үҙем катнаша. Архив документтарында авылдан сыккан яугирҙәрҙең исеме һаҡлана. 10-нчы башкорт полкы сафында Заурят Яҫауыл Ғилман Әбделмәжитов, Заурят Харунжи Исмәғил Тимершин, Заурят Харунжи Исмәғил Сәғитов. Шулай уҡ яугирҙәр Мәүлит Мусин, Әбдрәшид Әбделйәлилев, Зәйнулла Уразгилдин һәм Идрис Исмәғилевтәр француздарға ҡаршы яу сапҡандар. Яңы Таҙлар ауылынан Бәхтияр Әптекәев, Ғүбәйҙулла Юлдашев, Әбделғәфәр Әфләтунов, Тимерша Сәлимовтар ҡатнаша. Иске Таҙлар ырыуы башҡорттарынан яугирҙар гына түгел, күренекле телселәр, дәүләт эшмәкәрҙәре сыҡҡан. Шулар араһында арҙаҡлы башҡорт телсеһе Закир Шакиров та бар. Уның атаһы Мөхәммәт Шакир Мөхәммәтйәнов Таҙлар ауылы башҡорты. Закир Шакиров 20-нче йылдарҙа башҡорт теле буйынса дәреслектәр, әсбәптәр эшләй. Оҙаҡ йылдар Башҡорт педагогия институтының башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһын етәкләй. Уның улы Мидхәт Шакиров шулай уҡ юғары дәрәжәгә күтәрелә. 1969 йылдан 1987 йылға тиклем Башҡортостандың етәксеһе була. Төньяҡ көнбайыш башҡорттарына башҡорт телен уҡытыуҙы индерә. Булмай, өйрәнермен әле. Дөнья йөҙөндә 150 халыҡтың ҡумыҙы бар икән. Мин уны беҙҙең халыҡтың ғына музыка ҡоралы икән тип уйлаһам. Шулай, дөнья йөҙөндә бик күп халыҡ уйнай. Төрки халыҡтары ғына түгел, башҡа халыҡтарҙың да ул музыка ҡоралы. Ғалимдарҙың билдәләүенсә, был музыка ҡоралы беҙҙең эраға тиклем 5-6 быуаттарҙа уҡ барлыҡҡа килгән тип әйтелә.
Ого, бик борынгы икән. Ә үзе ябай гына күренә. Ябай гына күренһә лә, тарихи бик бай уның. Бездәге тәүге тимер ҡумыҙ, уға тиклем башҡорттар ғәҙәттә ағас ҡумыҙҙа уйнаған. Салауат районындағы Иҙелбай ҡурғанында табылған. Ул 9-10 быуатҡа ҡарай һәм бөгөнгө Өфөләге археология музейында һаҡлана. Ваҡытың булһа, барып ҡарарһың. Мотлаҡ барыр кәрәк ине, тиҙән бит отпуск. Мин Миңлеғафур Миңләхмәт улы Зәйнетдинов Мәсетле районы Төләймән ауылынан Ҡошсо ырыуынан. Ҡумыҙ һәр ваҡыт минең үҙемән бергә. Ысынлапта йоҡлағанда ла бергә, төш күргәндә лә бергә, уянып китһәм дә бергә. Машинаға сығып ултырһам, машинала ла ҡумыҙ ята. Ҡурай, ҡумыҙ, думбыра ул башҡорттар барлыҡҡа килгәнән бирле ҡанда йәшәп килә. Шуға күрә лә ысынлапта беҙҙең халҡыбыҙ нинди генә уйын ҡоралына тотонһа ла, улар тиҙ генә өйрәнеп китәләр. Әйтәйек, Тыва, Алтай халыҡтарында уларда өзләү көслө. Улар тыуғас та әйтәйек, өзләй башлаған мөмкиндәр. Уларҙың 6-7-8 йәштәге малайҙар, ҡыҙҙар шундай матурды өзләйҙәр. Улар һәмәк беҙҙең башҡорт халыҡы ла өзләй. Һәмәк уларда өзләү бөтөнләй икенсерәк. Покажите, пожалуйста, свой музыкальный инструмент. Как он называется? Как он называется? Вот древнейший башкирский музыкальный инструмент называется кубыс. Надо правильно представлять зубам, вот так. Язычок между зубами должен колебаться вот так. Как кукушка. Ку-ку, ку-ку. Как будто в лесу. Ҡумыҙ, ғөмүмән, ул элек-электән башҡорт халҡында менән балаларҙы әүрәтеү өсөн, йәки балалар илаған ваҡытта балаларҙы ҡайҙа туҡтатай алмайҙар. Шул ваҡытта ҡумыҙҙың сихри көсө баланы илауҙан туҡтатҡан. Бер-ике Ҡытайҙа булырға тура килде. Уйнап ебәрҙек, бөтөн халыҡ һырып алды инде ысынлапта. Ҡайһы илдә генә уйнаһаң да, ҡайһы генә төбәктә уйнаһаң да, ҡумыҙ ул кешене әүрәтеп ала инде. Надо вам сначала показать надо. Сверху на зубы поставили. Вот все, нажимаем. О, ваш мастер. Ҡумыҙ уйнағанда бер туҡта тын юлдарына, үпкәгә, йөрәккә массаж яһала, астма, бронхит тигән ауырыуҙы дауалай. Һәм бигерәк тә ҡумыҙ уйнаған ваҡытта ошо ваҡытта ҡан юлдары киңәйә, инфаркт, инсульт тигән ауырыу бөтөнләй юҡҡа сыға. Шуға күрә лә бөтә Европа халыҡтары, донъя халыҡтары ошо ҡумыҙҙа бөгөн уйнайҙар һәм уйнарға тырышалар. Ҡумыҙ ысынлата минең йәшәү рәүешем. Мин ҡумыҙһыҙ үҙемде күҙ алдыма килтерә алмайым. Әлбиттә, мин төрлө музыка уйын ҡоралдарын уйнайым. Имерсе, гармунда, баян, гитара, мандолин һәм башҡа ҡурай, думбра, башҡа инструменттарында. Әммә ләкин иң беренсе урында минең ҡумыҙ тора. Мин ҡумыҙҙы үҙемә алдым. Ҡумыҙҙы юғалтмаҫҡа Роберт Айзенхауэр күтәрҙе. Беҙ уны шул уҡ йәштәргә тапшырып, донъя кимәлендә беҙҙең үҙебеҙҙең башҡорттарҙың урыны булырға тейеш. Шуның өсөн дә мин уны уйнайым, өйрәтәм.
Хөрмәтле ватандашлар, ошоның менән бүгенге сыгарылыш тамам. Безнең интернет флешмобта катнашырга онытмагыз. Кайда булһагыз да, эштәме, ялдамы, яландамы, елга буендамы, безгә сәламдар җибәреп торыгыз. Күмәкләгән яу кайтарган ди. Безнең бердәмлек ошо флешмоб буларак бар виртуаль дөньяны басып алһын. Һау булыгыз. Хушыгыз.